залда хәрби бәрелешләрдә катнашучылар ветераннар, сугышта булучыларның балалары. Ватанны саклауның ни икәнен алар ишетеп кенә белми. Президент үсеп килүче буынга да ватанпәрвәрлек һәм рухи әхлакый тәрбия бирү дәүләтнең бурычы ди. Нәкъ менә киләчәк буын ил именлеге сагында торачак. Хөрмәтле ветераннар һәм хәрби хезмәткәрләр. Дөньядагы үзгәрешләр зур тизлек белән бара, ләкин тормышта мәңгелек кыйммәтләр бар. Бу ватанга, аның халкына мәхәббәт. Батыр йөрәкле, көчле, рухлы бабайларыбыз, әтиләребез бүген барыбыз өчен дә үрнәк. Яшь буынны алар мисалында тәрбияләү безнең бурыч. Ил тарихында батырлык мисаллары бихисап. Бөек Ватан сугышы, Әфганстан, Төньяк Кавказ, Сириядәге операцияләрдә, Чернобыль авариясе нәтиҗәләрен бетерүдә катнашу. Күпме ватандашыбыз үзен аямыйча батырлык үрнәгенә әйләнде. Һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Бөек Ватан сугышында катнашучыларга тапшырылмый калган бүләкләрне бүген тантаналы шартларда туганнарына бирделәр. Николай Филимонов бабасы Михаил Филимоновның Кызыл Йолдыз орденына документлар алды. Әтисенә бирелми калган кыюлык өчен медале таныклыгын Разия Дорофеева ала. Шәрәф Садриев 1968 елда үлгән. 1942 елда Воронеж тирәсендәге бәрелешләрдә каты яралана. Дуга әйтеп барсын инде аларга. Дес кызарып битте инде, бүтән җөрәкләрем җаны, күз яшьләрем ага, исәнлек, саулык, иминлек, гаилә бәхетләре бүтән исән аман булсыннар, тыныч булсын. Бүгенге көн батыры Сергей Андреев та бүләкләнүчеләр арасында. Аңа янгын вакытында күрсәткән батырлыгы өчен медален тапшыралар. Газ станциясында шартлауны булдырмый калалар. Бәйрәм алдыннан теләк бер. Мир всегда был на первом месте, поэтому, естественно, всем мирного неба над головой. Залда бүген Әфган сугышы ветераннары күп. Ул еллардагы вакыйгалар хәтердән җуелмый. Афганистанның Баграм шәһәрендә хезмәт иттем. Без аэродромнарга авиационный керосин ташыдык колонналар белән 70-шәр, 60-шар машина. Минировать итәләр юлларны. Сугыш булмасын инде, самое главное. Үзебез исән сау булыйк. Ким ватан саклады, ким яратты аны. Бүтәнчә кешеләрне мин тәбриклим шул көн белән. Аларга исәнлек, саулык, тазалык бирәм. Теләк бер, дөньялар имин булсын. Бүгенге вазгыятьтә бәйрәмнең әһәмияте дә бу көндә ителгән теләкләрдә аеруча актуаль. Гөлнас Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.